Минем ике балам булды. Мин аларны олайгачрак таптым шул. Гомеренең акыл кергән вакытлары иде. Берсе аның 61 нче елны туды, берсе 63 нче елны туды. Кыз белән малай хәзер менә алар инде үзләре минем ярты яшемә җиттеләр, 50 яшьтә алар хәзер. Сөбханалла дип, мин аларга бәхет тәүфыйк теләп ятам инде. Менә шул ике баланың Биш балалар бар минем, биш, биш оныгым бар инде. Биш оныгым, бер оныкчыгым. Алтау булалар алар. Менә шуларның балаларны сөю хисе белән гомер итәм инде мин. Үземнең кем баласы икәнемне, әти-әниемнең кем булуын белү өчен балаларны мин күбрәк ярата торган идем. Күбрәк яраттым. Үз балаларымны да якынрак күрә башлагач, мине балалар ачуланып та куялар иде. Хәтта бер кызны, бер җәтимне алып кайтыйк әле дип киңәшкә дип киңәш тә иткән идем. Алмадылар. Ул бала Ата-анасыз инде. Минем классның җырчысы, мин аны бик каты тәрбияләттем инде. Аннан соң мәктәптә мин мандолина, культура белән бик балаларны культурага өйрәтергә тырыштым. Алар минем киемемне дә Үрнәк итеп алганнар әле. Укучыларым ны мандолинга бер ун укучым мандолинда бик яхшы уйнадылар. Алар берсе аның менә Луара Шакирҗанова, икенчесе Яхина Зөбәйдә, Өченчесе, летчик Җәүдәт Әхмәтгалиев, Роза Хәлиуллина, менә алар исән әле. Алар миңа хат яза торганнар иде, Апа, безгә ипи ашарга, ашарлык ризык бирдең син, дип риза булып язалар иде хатларында. Менә шул укучылар хәзер инде әнә үзләре пенсиягә чыгып, минем хәлне белеп киләләр үзләре. Мин генә аларның янына бара алмыйм хәзер.